Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ачык тәрәзәләр, балалар иминлеге хакына фаҗигадан саклану чаралары. Бала чагалар булган гаиләләр тәрәзәләргә бу урынга блокираторлар куярга тиешләр. Жюри карашы, җиңү аккорды балалар хәрби җыр бәйгесенә йомгак ясалды. Балаларда рухи, патриотик көчне тәрбияләү һәм аларның әлеге темага, әлеге тематикага җырларны белүләрен үстерү дәрәҗәсен арттыруга да бик зур файда итәдер әлеге конкурс. Бердәмлек симфониясе. Колабызда яшьләр симфоник оркестры үз осталыклары белән бүлеште. Балалар чыннан да сәхнәдә үзен чын артистлар булып тоталар. Кичә 21 апрель Әлмәттә җылыту сезоны тәмамланды. Мондый карар коммуналь хезмәтләр күрсәтүне җайга сала торган нормативларны үтәү нигезендә кабул ителә. Шулай ук район администрациясе җылытуны сүндерү буенча үткәргән тавыш бирүдә халыкның фикерен исәпкә ала. Норматив таләпләр нигезендә һаваның уртача температурасы 5 көн рәттән +8 градустан артып киткәч туктатыла. Җылылык белән тәэмин итү оешмалары хәзер 2025-2026 елларның җылылык чорына әзерләнә башлаячаклар. Көннәр җылыну белән күп санлы куркынычсызлык кагыйдәләренә тагын берсе өстәлә. Ачык тәрәзәләр. Кызганычка каршы тәрәзәдән ягылып төшеп һәлак булган яки имгәнгән балалар турында хәбәрләр елда ишетелеп тора. Балаларны мондый фаҗигадан ничек сакларга? Сорауга җавапны Алсак Мәҗанов әзерләде. Бәхеткә, узган сезонда Әлмәттә балаларның тәрәзәдән ягылып төшү фаҗигаләре теркәлмәгән. Ләкин шулай да ата-аналарга тагын бер тапкыр иң кыйммәтлесен балаларны куркыныч хәлләрдән ничек сакларга икәнлеген искә төшерү мөһим, ди балалар поликлиникасы 1-нче педиатрия бүлеге мөдире Айгөл Вәлиева. Фаҗигали хәлләрне булдырмау өчен бары тик балалар өчен куркынычсыз шартлар гына тудырырга кирәк. Возле подоконника ни в коем случае не устанавливать мебель. Бернинди очракта да тәрәзә янына җиһазлар, төрле комодлар, стеллажлар куярга ярамый. Аларга басып менеп бала тәрәзә төбендә була ала. Без беренче чиратта куркынычсызлыкны истә тотарга тиешбез. В первую очередь помнить о безопасности. Статистикага карасаң, фаҗигали хәлләрнең күбесе балаларның москит шелтәрләренә алданып егылып төшү турында сөйли. Белгечләр әйтүенчә, москит шелтәрләре фаҗигага ярдәм генә итә, чөнки бала үзен куркынычсыз хис итә һәм аңа таяна. Москит шелтәрләре тәрәзәләргә фоторны җилләтү өчен һәм шивен ширкидан саклау өчен куела. Бала чагалар булган гаиләләр тәрәзәләргә бу урынга блокираторлар куярга тиешләр. Кечкенә балаларны ата-аналар 1 минутка да күздән югалтмаска тиеш, чөнки бер дөрес булмаган адым гомерлек ярага китергә мөмкин. Табиблар әйтүенчә, биеклектән ягылып төшкән балалар тормыш белән туры килмәгән җәрәхәтләр алырга мөмкин. Мы считаем, что москитные сетки они небезопасны. Без москит шелтәрләрен бик куркыныч әйбер дип саныйбыз. Безнең тәрәзәләрдә блокираторлар бар. Барысы да замокта. Без үз балаларыбызны саклыйбыз һәм яклыйбыз. Деток бережем, защищаем. Шулай ук табиблар ата-аналарга балалар өчен тулысынча ачык тәрәзәләргә якынлашуның никадәр куркыныч икәнен аңлатырга, мөмкин булса тәрәзәләрне астан түгел өстән ачарга, бала тәрәзәгә менмәс өчен барлык төр җиһазларны тәрәзәләрдән читкә күчерергә киңәш итә. Алсак Мәҗанов, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Һәр ишек алдында булачак үзгәрешләрне яшәүчеләр үзләре хәл итә. Әлмәт районында белгечләр халык белән безнең ишек алды программасы буенча төзекләндерү проектларына соңгы төзәтүләр кертәләр. Агымдагы елда әлеге программа кысаларында Әлмәт районында 474 миллион сумга 51 ишек алды төзекләндереләчәк. Яңартулар Тимирязев урамы 47 һәм Радищев урамы 61 адреслары буенча башланды инде. Хәзер яшәүчеләр киләсе елда төзекләндереләчәк иҗтимагый киңлекләр һәм ишек алды территорияләр исемлегенә керү өчен дә тавыш бирә ала. Тавыш бирү 2025 елның 12 июненә кадәр дәвам итәчәк. Аның өчен Город Среда, Татар.ру яки Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталыннан файдаланырга була. Бөек Ватан сугышында җиңүгә китергән тарихи вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез.
1945 елның 22 апрелі, суғышының 1401 күні. Бұл күнні бірінші Беларусь фронты ғаскерлері Берлин юнәлішінде хыжымны жейілдіріп, Бизенталь, Кальберг, Клейн-Шенебек, Фридрихсхаген, Фюрстенвальд шәһәрләрен һәм Берлин тирәләрен алалар. Беренче Украина фронты гаскәрләре тиз үсә барган һөҗүм барышында Котбус һәм Шпремберг районында камалган дошманның зур группировкаларын тормар итүне төгәлли һәм тагын берничә шәһәрләрне ала. Чехословакиядәге 4-нче Украина фронты 60-нчы армиясе гаскәрләре Апаваны азат итә. 1945 елның 22 апрелендә безнең гаскәрләр барлык фронтларда дошманнарның 165 танкын һәм үзерешле орудиясын, 61 самолетын юк итә. Бөек җиңүгә 17 көн калып бара. Халит кич сугышларда безнең якташларыбыз да шактый батырлыклар кылырга өлгергән. Бүген ул елларның тере шаһитлары инде бармак белән генә санарлык калса да, алар турында истәлекләрне балалары һәм оныклары саклый. Бөек җиңүнең 80 һәм Татнефть компаниясенең 75 еллыгы уңайыннан без икеләтә каһарманнар сугыш елларын һәм республикада нефть сәнәгате нигез салынган елларны үткән батырларыбыз турында таныштыруны дәвам итәбез. Чираттагы материалыбыз Лениногорск нефть һәм Прикам нефть идарәләренең уртак ролыгы булган Хабибулла Галимов хезмәт династиясе. Хабибулла Галимов тыл хезмәтчәне, шөгыр ире нефть промыслы балта остасы. Ул заманда инде олы яшьтә булуына карамастан тылда ватанны саклауга киткән яшьләрне алыштырырга туры килгән фидакарларның берсе. Ул 1882 елда туган һәм хәзерге Лениногорск районы сугышлы авылында яшәгән. Бөек ватан сугышы башлангач, киявен фронтка алу сәбәпле аңа 4 баласы белән Тимеш авылында яшәүче кыз янына күченергә туры килә. 59 яшьлек Иратның балта осталыгы нефть промыслында да файдага була. Гади авыл өендә гаиләнең 7 әгъзасыннан тыш тагын 2 нефтьче кызы да сыя әле. Ул ширда яңа промыслга килгән эшчеләрне авыл халкы сыендыра. Он устроился на работу уже старым человеком. На 3-ю скважину он был хороший столер. Өченче скважинага ул инде карт кеше булып эшкә урнаша. Балта остасы булып 6 ел эшли, гаиләсен туендыра. Ул вакытта кайнанамның өлкән улына 10 яшь, ә минем ирем әле туып кына кала. Әтисенә улы туу турында бөгелмәдә җыеннар вакытында хәбәр итәләр. Күрә алмам инде аны ди ул. Нәкъ шулай булып чыга да. Родился, когда его отца забрали в Бугульму еще на сборы. Они только были на сборах, ему сказали, что у тебя сын родился. А он говорит, я его, наверное, уже не увижу. Так и случилось. Нәкъ менә Хабибулла Галимов Лениногорск һәм Кама буе нефтьчеләре династиясенә нигез салучы була. Филүрә Шәрифуллина аның оныгы Миннехайның хатыны. Ул Лениногорск нефть-газ чыгару идарәсе ветераны. 1945 елның декабрендә әтисе Абулла Садык улы Сафинны исән көе каршы алу бәхетенә ирешкән сугышчы баласы. Ул да сугыштан соң 30 ел машина йөртүче булып эшләгән. Нефть үткәргеч трубалар ташыган. Филүрә белән Миннехай 1965 елда өйләнешә һәм нефтьчеләр династиясен дәвам итә. Ул нефть чыгару буенча оператор, күтәргеч машинисты, Филүрә ханым исә нефть эшкәртү буенча оператор, инженер-технолог булып эшли. Төп йортта яшиләр. Зур татар нефте тарихын Филүрә ханым кайнанасы сөйләгәннәрдән белә. И вот она помнит, что как вот 3-я скважина как зафонтанировала. Вот это она очень хорошо помнит. Ул 3-нче скважинада фонтан булып нефть чыккан мәлне хәтерлим. Безнең йорт нәкъ менә 3-нче скважина каршысында иде. Тәрәзәләре шуңа карый. Һәм менә ул бөтен кеше ничек шатланышып биегәннәрен, җир майын битләренә сөртүләрен, шуңа башлары белән чумулары турында сөйли торган иде. И вот это она хорошо запомнила. Миннехай нефть сәнәгатенә 33 ел гомерен бирә. Россия Федерациясе атказанган нефтьчесе була. Филүрә ханым да иреннән хезмәт батырлыкларын башкаруда калышмый. 1977 елда социаль ярышларда җиңүче була. Алар 55 ел бергә гомер итә. 2 бала үстерәләр. Аларда әти-әниләре эзеннән китә. Роза Ярославская 40 елга якын стажы булган 4-нче буын нефтьчесе. Прикам нефттә бердәм диспетчерлык хезмәте инженер-технологы булып хезмәт куя. Биредә аның кызы Виктория да эшли. Это поколение для меня, в первую очередь, как бы это пафосно, может, не звучало, это герои. Бу буын минем өчен ничек кенә яңгырамасын чын каһарманнар. Алар бу коточкыч сугышта җиңеп чыгу белән генә шикләнми. Сугыштан соң илне торгызырга да көч таба. Нефть сәнәгатен үстерә һәм башка юнәлешләрдә дә актив эшли. Также развиваю нефтяную промышленность и работая в других направлениях. Это в первую очередь герои. Татарстанның нефть тарихы буыннан буынга тапшырыла торган гаилә тарихы да һәм аларның һәрберсендә тирән мәгънә ята. Бу горурлык да, хәтердә, батырлык дәресләре дә. Рәдифа Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бөйік Ватан суғышында жеңінің 80 елдігына бағышланған жеңі аккорды балалар хәрби жыр бәйгісінің ең қызған шағы. 7 яштан алып 15 яшқа кадәрге яш талантлар жюри хөкеменә суғыш еллары жырларын тирән эчтәлекле һәм күңелгә үтеп кірерлек итеп башкаруларын тәкъдим иттеләр. Исегезгә төшерәбез, узган атнада проектларда катнашучылар белән төшерүләр узды. Ә инде хәзер жюри әгъзалары җиңүчеләрне сайлады. Bilin kısa bu handiler, bir girip handiler. Elle koyan kurunıp tıra saudatta bu handiler. Elle koyan kurunıp tıra saudatta bu handiler. Тарихи хәтерне саклау, үсеп килүче буында патриотизм тәрбияләү һәм хәрби җырны популярлаштыру максатыннан оештырылган бәйгегә гаризалар шактый күп булды. Яшь артистлар вокаль осталыкларын гына түгел, ә үткәннәрне хәтердә саклауның мөһимлеген тирән аңлауларын да күрсәтте. Актуальлыгы шундадыр, бу бит инде сугыш тематикасына балаларда рухи, патриотик көчне тәрбияләү һәм аларның әлеге темага, әлеге тематикага җырларны белүләрен үстерү дәрәҗәсен арттыруга да бик зур файда итәдер әлеге конкурс. Һәм шундый конкурслар ешрак булсын, без килербез, алар җырлап торсыннар. Сидит за баранкой машины девчонка, только не знает она, что будет месяц май и будет путь домой. Жюри составына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният эшлеклеләре керде. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия һәм Татарстан журналистлар берлеге әгъзасы, Рафаэль Төхвәтуллин исемендәге премия лауреаты Нәфисә Сабирҗанова, Әлмәт Татар дәүләт драма театры актрисасы, режиссер Рафаэль Төхвәтуллин исемендәге премия лауреаты, Татарстан Республикасылар язучылар берлеге әгъзасы Резида Хәйретдинова, Әлмәт Татар дәүләт драма театры актрисасы, вокал буенча педагог Илюзә Нәбиуллина. Алар исә катнашучыларны берничә критерий буенча бәяләде. Шул исәптән вокаль белешмәләр, артистлык, сайланган темага туры килү һәм әлбәттә инде конкурс регламентларын бозмау. Озак фикер алышулардан һәм бәхәсләрдән соң жюри конкурста җиңүчеләрне һәм призерларны билгеләп үз карарын чыгарды. Балаларга кемгә дә булса, барыбер әлеге конкурс киләчәккә бер баскыч булып тора бит инде. Шуңа күрә аларның берсен дә үпкәләтәсе килми, һәрберсенең әлеге конкурста катнашуларыннан, әлеге конкурстан матур якты хатирәләр генә калсын, һәм ул киләчәккә аларга этәргеч булсын дип эшлисе килә. Һәм әлбәттә инде күпме кеше арасыннан берничә генә урын безгә сайлап алырга кирәк. Бик авыр, бик җиңел булды дип әйтә алмыйм. Тик моның белән җиңү аккорды әле тәмамланмый. Алда иң кызыгы тамашачылар симпатиясе призына ия булучыларны сайлау. 22 һәм 23 апрельдә тамашачылар социаль челтәрләрдә ошаган катнашучы өчен үз тавышларын бирә ала. Яшь талантларны үз тавышыгыз белән хуплагыз. Нефтче мәдәният сараенда исә симфония единства бердәмлек симфониясе исеме астында нота оркестры һәм мәдәният сарае коллективлары концерты узды. Бу калабызның беренче яшьләр симфоник оркестры өчен чираттагы остаханә дисәк тә була. Тамашачы каршында чыгышлар ярыйсы ук чыныктыра, ди оештыручылар. Нота симфоник яшьләр оркестры үзләренең вакытларын бер генә дә бушка уздырырга тырышмый. Каникул вакытларында бергәләшеп җыелышып укыйлар, җай булган саен менә шулай концерт куялар. Һәм хәзер дә концерт башланырга берничә минут вакыт калса да, алар инде тулы әзерлектә, чынлап чырып, үзләренең тамашачыларның күңелләрен яуларга әзерләнеп тора. Уен кораллары көйләнгән музыкантлар әзер сәхнәдә яшьләр симфоник оркестры үз осталыклары белән бүлешә. Бүген алар үз репертуарында яңа булган көйләрне башкара. Бу Свиридовның тройкасы, Радецкийның маршы, Чайковскийның шелкунчыгы. Оркестрны оештыручы үзе дә музыкант буларак бергә уйнаучы Рамил Садриев сүзләренчә, һәр чыгыш осталыкка таба бер адым. Дети меняются в лучшую сторону. Они стали более внимательно играть то, что касается интонаций, интонирования в группе. Они более внимательно относятся к вертикали исполнения, когда они должны играть со всеми, не только в группе, но и с другими группами, с духовыми, например, с ударными инструментами. Они более мобильны в случае каких-то небольших сбоев, шероховатости, которые могут возникнуть. Ансамбль составында балалар белән бергә укытучылар да уйный. Азнакай сәнгать мәктәбе укытучысы Рузилә Бадахшанова шуларның берсе. Оркестрга йөри башлаганнан бирле үз укучыларының осталыгы күзгә күренеп үсте, ди ул. Безнең мәктәптә төрле укучылар бар. Менә бу проект безгә бик күп бирде, опыт бирде һәм балалар чыннан да
сәхнәдә үзен чын артистлар булып тоталар. Оркестр белән бергә бу кичтә сәхнәдән Нефтче мәдәният сараенда эшләп килүче башка төркемнәр, солистлар да чыгыш ясады. Араларында Әлмәтем халык бию ансамбле дә. Сәхнәдә 4-6 еллап биеселәр дә тамашачылар белән очрашу һәрчак башта дулкынландыра ди егетләрнең берсе. Поначалу испытывал волнение, но когда уже заряжаюсь энергией, я уже выплескиваю свои эмоции, для меня уже становится, у меня уходит это волнение, я чувствую себя расслабленно, я даже скажу, кайфую. Икенче май көне 17 сәгатьтә оркестр Татарстан Республикасы Яшьләр симфоник оркестры белән берлектә чыгыш ясаячак. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.